Дуслар, сәлем, біз бүгін Әлмәт районының Яңа Кәшір ауылына қонаққа келдік. Биредә Рәдис абый Рафиков ишәк тота. Һәм сыйырлары, атлары да бар. Аның хуҗалыгы белән күптәннән танышасы килеп йөри. Сәгать суқты һәм ниһаять без аның хуҗалыгына, фермасына қонаққа келдік. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Рәдис абый, сәннәрмесез? Күптәннән әнә сезнең ишәк тотканыгызны, фермер икәнегезне беләйдек. Менә ниһаять килеп җиттек. Ничек хәлләрегез? Исән саулармы, карт төште инде, әзерләндегезме кышкылыкка? Аллага шөкер, без әзерләндек. Даже 2 кышлык кормалар әзерләдек инде. Бу ел уңды димәк. Бу ел Машар булмады пишен. Бу ел әйбәт булды. Ниләр азимилар безнең шохарлык әйбәт булды. Азимилар неттеле язгы чәчүләр бик лайык мактанышлы туйды. Яра, ансы турында сөйләп китерсез әле. Ишәк безне кызыксындыра. Күптәннән инде асрыйсыз, 3 ел дип беләм. Кайда тотасыз сез ишәкне? Оннан кызык хайван ул безнең якларда бик сирәк очрый бит инде. Ишәк инде шул ни белән, атлар белән тора ул. Җәйкен инде ул нидә свободда йөри инде. Менә шулай 5 минут үтмәде, без ишәк белән ханың исемен әйтеп карап әйтәм диде. Федя. Миңа охшаган. Федя белән ана дуслаштык. Шундый ручной кулга ияләшкән. Исе әз генә бармы? Нормально. Без анда әвре күнеккән бит инде. Менә ул атлар белән бер дигән иттереп яшәп ята инде 3 ел ди. Хәзер без сорыйбыз Рәдис абый белән. Ничек бу якларга безнең Кәширгә килеп эләкте микән бу ишәк? Рәдис абый. Иптәш малай Озакай районынан ял итәргә китергә, ишәкне кая куярга булмады. Ул миңа Рәдис абый китереп куймады, торып торсын синде диде. Шул килеш калды инде. Ишәк безнең якларда шундый минус 50 градуста күтәрә торган шундый хайван димәк. Ул бит инде җылы якларда гына яши дип белә идек. Яраклаша беләләр. Яраклашалар, потому что ул хайван суыткан сайын җон үстерә үзенә. Үзенә защита ясый ул. Әйдәгез хәзер кирсәк ярыймы монда? Основном кишер, кабак, бөртек, арпа, солаш инде ул. Нәрсә бирәсең шуны ул теге. Прихәтле бит түгел инде. Баллы әйбер шикәрләр бирәбез бит инде ашыма. Шикәрне кем яратмас инде баллы әйберне. Бөтен барыбыз да яратабыз. Без инде беләбез, Үзбәкстан якларында ишәкне бит инде аны эшкә генә җигәләр. Эшләтәсезме бу ишәкне или бу? Үзе җигелә. Аттандыра ул. Аның иәре дә бар, збурые да бар. Аның арбасын тегендә үткәндә күрсәтермен әле. Тәбәнәккә инде, җинаккә инде. Менә ни өчен ишәкне Үзбәкстан якларында эшкә җигәләр? Нәрсәсе белән ул? Потому что экономный. Атка караганда ул экономный, ул бәләкәй, йөкне атка караганда 3 мәртәбә күбрәк тарта ул. Менә шулай җәмәгать. Менә бу хәлне белми идек әле. Таулы җирләрдә алар белән йөрү әйе. Атка караганда жилистый и терпеливый дiyekmi инде. Характері юк диде. Сабыр. Мен үзем йөк тартып торганым юк инде. Просто. Конечно, бу инде безнең бизәк, районның бизәге бүтән ишәк тотышуны әлбәттә ишеткәнем юк иде. Кіріп қалған ишәк әсірәк аңғырарак диләр, дөресме ул? Аңғыра түгел инде. Мен алай дип әйтмәсем. Ат кебек димәк. Аңный. Өстенә атлансаң ярый. Мин магумы? Да? Ние? Менә шулай җәмәгать өстенә атланырга ярый диде. Һәм мин аны ярышта иснәп карыйм. Бер съемкалардан кайткачтым, яңа куртка алырга туры килде, шуңа күрә хәзер инде мин исе юк, кстати. Исе юк, прям жилисти. Но ради фотографий. Как думаешь, рискнуть? Җәмәгать 160 килограмм диде бу ишәкне Федяны. Мин аның
üstüne oturup matur foto yasam işi gitmeyeyim indi. Benim atlarga da atlanganım var. Mena hazır işekka oturup qarayacakmın. Mena şulay jemaat. Bir foto yasayız da 5 sekund. Ham Fedinin üstünden düşeriz. İlnur, пожалуйста. Otlarga qaraganda eshaklar tinchroq ekan. Shundan da mana bir qimshanmish Fedya meni ko'tarib turdi. Fotoga chiqqanda zo'r rahmat anarga. Молодец, выдержал. Бешат sug'ib qaytib ketamiz. Как раз eshak мой размер, oyoqni dag'in otlandira kerak tugul. Yarım metrli Firuze, yarım metrli eshak normalniy. Redis abinin otları turunda da soramışı bulduralmadan eshak bizning ortdan kelajak qarag'iz. Redis abi endi otlarga da kelsak, necha bosh otimiz bor, ham necha yil o'sirsiz endi ularni bilan tutasiz. Yaşaptan otlar da burunda üstüm endi. Otlar bilan bütün beyli bizning balachaq ya. Şuna göre köpten tutası keladir endi, потому что теге беләки ихатада отны тутарга җайсызрак инде. Менә шушы участокны алганнан соң benim birinchi narsa shotni olib qaytdim endi Linda. Shuning bilan ondan so'ng onun qo'lini atiga qorasi endi nashuna ezrak o'chib ketadi. No tiga tugul endi. Olti. Yo'q, bular рабочий otlar endi. Рабочий otlar. Ey karşındaki mileşler anlağında yetelekne çakıralara bu şatırga sağır dolu yürekne mileşlerim siz benim sırdaşlarım yürekteki sağır. Redis abi biz ne yapıp keldi mine tanalar, sıyırlar yana alalarını haman mine şuşundayım uratıp alıngan, elektrik bastık bilen uratıp alıngan yerlerde o sıyırlar iken ondan sonra kişkilikkeğine otarga alıp kiremiz dediler. Neşe baş oynamında sıyır, tana, ügüz var Redis abi? Neşe yıl indi mine tutasız 8 yıldır inalarına da? 13 baş sıyır var. Kolganlar indi ügüzler, tonalar, bizovlar. Bütünüsü birge 42 baş. Sütün işletesiz mi? Jiberesiz mi? Sütün indi avulda satabız. Satıp alıp bitireler indi. Alıp bitireler iyi. Üzügüz savasız indi, hatınığız, gaylegiz mi? İyi. İpteşim sava. Üzüm de sava, malay da sava. Kızınız değerli mütahım ben Redis abimde gaylesi bilen yaşayıp işleyimiz deydi. Hem gaylesinin поддержкасы deybiz bitinde Rusça bulmasa, men katlı hocalıkını alıp barıp da bulması. Redis abi, kileşekka planlarınız var mı? Bu yıl oңышta eybat bulgan bitinde elhamdülillah. Baş sanın arttırı tilegi var mı? İyi, baş sanın arttırı tilegimiz var. Nege benim ekringine mesmi paroda akşas kileyin. Men şol Giriford деген пароданы опайтасы келайында шуларны алып кайтып көрсетіп болса әйбәт булыр инде. Итке юнәлеш бирәсез. Итке. Бирсен Худай, Redis abi bu менә бу хыялларыгыз тормышка ашсын. Сезне киләчәктә зур ире фермерлар исемлегендә күрергә язсын һәм менә авылда sizning kibek, менә Рафиковлар kibek гаиләләр, тырыш булган кешеләр, җирне яраткан, авылны яраткан булсын дип яшәгән кешеләр арабызда күбрәк булсын иде. Мин Фируза Хәмидуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саулашам. Исән сау булыгыз.